Зәйгә эшлекле сәфәр белән килгән Татарстан премьер-министры Алексей Песошин катнашында бүген ике әһәмиятле бина капиталь төзекләндерүдән соң үз ишекләрен ачты. Шуларның берсе Якты Коңгыз балалар бакчасы. 150 балага исәпләнгән Якты Коңгыз балалар бакчасы республика программасы буенча яңартылды. 2 елга сузылган төзекләндерү эшләре барышында бинаның эчке өлеше һәм фасады территориясе тулысынча үзгәртелде. Здравствуйте, товарищи! Эчке эшләр бүлеге бинасы да капиталь төзекләндерүдән соң файдалануга тапшырылды. 50 елдан артык тарихы булган бинага күптәннән ремонт таләп ителә иде. Яңа урында заманча шартларда эшләүләре белән полиция хезмәткәрләрен Алексей Песошин да тәбрикләде. Это важное событие не только для коллектива, но и для жителей района в целом, поскольку оно напрямую влияет на результативность работы полиции, повышает эффективность оперативно-служебной деятельности и в конечном итоге положительно сказывается на качестве жизни отдельных граждан и инвестиционной привлекательности республики в целом. Алексей Песошин район эчке эшләр бүлеге башлыгы Илдар Гизатуллинга Лада Кросс автомобиль ачкычын тапшырды. Району подполковник полиции Гизатуллин Ильдар Рашитович. Эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләрен куанычлы вакыйга белән Татарстан эчке эшләр министры Артем Хохорин да тәбрикләде. Вы на сегодня получаете самый современный комплекс зданий, практически в 2,5 раза увеличилась площадь используемого помещения. Я уверен, что вы своим трудом, своим мастерством профессиональным, который у вас есть, покажете, докажете. Соңыннан кунаклар бина белән танышып чыкты. Элек булган бинаны үзгәртеп кору, өстәмә бина салушы 2020 елда башланган иде. Хәзер эчке эшләр хезмәткәрләре өчен барлык уңайлыклары булган эш кабинетлары, тир, дежур бүлек, вакытлыча тоту изоляторы урнаштырылган заманча комплекс барлыкка килде. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.